Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алгадава кайбер темалар турында кыскача. Яңа мәктәпләр, балалар бакчалары, медицина учрежденияләре, спорт объектлары, яңартылган ишек аллары саны арта. Узып баручы елда ярыш жолы ничек үзгәрде? ОРВИ һәм грипп диспансерлаштыру чолы табиблары үткәргән уникаль операциялар сәламәтлек саклау өлкәсендә 2025 ел нәрсә белән истә калды? Шәһәр елдан ел үзгәрә бара. Яңа мәктәпләр, балалар бакчалары, медицина учрежденияләре, спорт объектлары, яңартылган ишек аллары саны арта. Узып баручы елда ярыш жолы ничек үзгәрде? Бергәләп искә төшерик. 2025 ел шәһәрнең сәламәтлек саклау системасы өчен әһәмиятле булды. Яшлы авырулар хастаханәсендә капиталь ремонт ахырына якынлаша. 5-нче шәһәр хастаханәсендә яңа бина төзелешенә учратын көтә. Хәзерге вакытта проектка әзерлек эшләре бара. Идет предпроектная работа. На этот год будет выделено 65 миллионов рублей на проектную сметную документацию. Шәһәрнең белем бирү учрежденияләре исемлеген Мәрәкәз ар ягындагы яңа мәктәп тулыландырды. Контингент обучающихся – это ребята средней общеобразовательной школы номер 39. А в школе 39 остались обучающиеся начальных классов, это с 1 по 4, а сюда перешли с 5 по 11 класс. То есть, если бы не строительство этой школы, если бы не это замечательное здание, то в 39-й школе на данный момент обучалось бы около 3000 человек. 54-нче гимназияда 88-нче мәктәптә сәламәтлеге мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен һәм азык-төлек блогында да яңартулар узды. Министерство молодежи Республики Татарстан всегда нас поддерживает, понимая, что город Набережные Челны – это город молодых, активных, целеустремленных людей. Эшләр Татарстандагы иң зур мәчет Җәмигъ мәчетендә төзелеш майданчыгында да дәвам итә. Узып баручы елда шоуның патриарх Кирилл төп соборы нигезенә таш салу шәһәр өчен тарихи вакыйга булды. Моннан тыш автокалада православие гимназиясе ачылды. Главной задачей нашей гимназии является воспитание в ребенке общечеловеческих ценностей, христианской личности, любви к Богу, любви к ближнему и к своему Отечеству. Курчак театры яңа бинага күчте. Чолы ишек алларында да республика программасы буенча төзекләндерәләр. Быел 79 йорт ишек алды яңартылды. 2026 елда 68 ишек алдында үзгәрешләр көтелә. Это хорошее дело, инициатором которого является Рустам Нургалевич Миниханов. Почаще нужно вспоминать хорошие вещи. 2025 елда зур эш башкарылган һәм һәр яңа ел белән чоллы үзгәрүен дәвам итә. Киләсе 2026 елга шәһәрнең планнары зурдан. Лилия Гатина, яңалыклар. Ярыш елда иске объектлар ремонтланып кына калмый, яңалары да төзелә, юллар яңартыла. 2025 елда шәһәрнең юл инфраструктурасында нинди үзгәрешләр булды? Быел Боровецкий күпере, Яшлык проспекты, магистраль урамы һәм башкалар яңартылды. В результате масштабной реконструкции Боровецкого моста и проспекта Яшлык значительно повысилась безопасность и комфорт движения. Работы проходили в 2 этапа. Сначала закрывалась одна половина моста, затем другая. В ходе капитального ремонта мост стал значительно шире. Здесь появились современные пешеходные тротуары и центральные отбойники, что уже позволило существенно снизить аварийность на данном участке. Моннан тыш машина төзелеше магистраль Орловск, маршал Жуков урамнарында капиталь ремонт үткәрелде. Наша задача – это новые вызовы. Наша задача в рамках 160 квадратных километров, а это площадь муниципального образования город Набережные Челны, делать все, чтобы проводить необходимые работы вовремя и в срок по приведению дорожно-уличной сети в нормативное состояние. Поэтому эту работу будем продолжать. Юлчылар трамвай кичүләрен ремонтлау, шулай ук шәһәрдә хәрәкәт иң күп булган участокларында колеяларны бетерү буенча зур эшләр башкардылар. Барлыгы 13 юл чаты ремонтланган. Производится демонтаж рельсо-шпальной решетки с дальнейшей укладкой на новых деревянных шпалах и далее монтаж рельсо-шпальной решетки с рихтовкой и выправкой. Данные работы позволят увеличить скорость движения трамваев по данному участку
и это будет более комфортно для жителей города, которые пользуются трамваем. Тоғай районы юллары да игтибарсыз қалмады. Татарстан поселогында М7 яғынан Иске Ерықлы яғынан кіру юлларын норматив халға кетірділер. Әжмекейнің бірнеше урамында юл үслігі ремонтланған. Лилия Гатина, яңалықлар. ОРВИ һәм грипп диспансерлаштыру чолы табиблары үткәргән уникаль операциялар, дистәләр, құтқарылган гомерләр, сәламәтлек саклау өлкәсендә 2025 ел нәрсә белән истә калды? Киләсе минутларда сөйләрбез. 2025 елда СВО катнашучыларына һәм аларның гаиләләренә чираттан тыш медицина ярдәме күрсәтү өстенлекле бурычларның берсе булды. В амбулаторно-поликлинических учреждениях города функционирует 17 кабинетов медико-психологического консультирования, в которых в 2024 году получили помощь более 10 тысяч человек, в том числе участники специальной военной операции и члены их семей. Халыкны диспансерлаштыруда игътибарсыз калмаган медицина тикшерүләрен шәһәрнең медицина учреждениеләрендә оештырганнар. Организмга чекапны мобиль поликлиникаларда да узарга мөмкин булган. Мы посмотрим ваш гемоглобин, сахар, холестерин. Тем самым мы можем выявить эндокринологические заболевания, такие как сахарный диабет. Померить терапевт обязательно ваше артериальное давление. Безусловно, перед приемом терапевта вам сделают кардиограмму и посмотрят, нет ли каких-то нарушений ритма или инфарктов, перенесенных без жалоб. Татарстанда ОРВИ һәм грипп белән авыручыларның сезонлы күтәрелүе билгеләп үтелде. Шәһәрнең медицина учреждениеләрендә пациентлар өчен яңадан битлек режимы керттеләр. Погода меняется, вирусы не дремлют. Все равно мы должны обязательно профилактировать себя, хорошо одеваться по погоде, мыть часто руки. Если есть какие-то первые признаки заболевания, поднялась температура, першит горло, появился насморк, то лучше остаться дома, чтобы не заражать других, не заражать коллективы. Сезонлы авырулар белән бер рәттән чолы табиблары операция өстәлендә могҗизалар эшләде. 13 ай алар күкрәк аортасын алыштырырга кирәк булган 57 яшьлек пациентның тормышы өчен көрәштеләр. Ә ел ахырында тәҗрибәле белгечләр 3 пациентның бөйрәләрен уңышлы күчереп утырткан. Наша больница была выбрана не случайно. Во-первых, мы имеем все возможные технологии и компетенции. Мы очень хорошо показали себя в программе трансплантации сердца. Татарстанда прививка кампаниясы да актив узды. Республика халкына гриппка каршы вакцинация узарга тәкъдим иттеләр. Шулай ук сезон ара һәм бәйрәмнәрдә куркынычсызлык буенча профилактик чараларны үтәү зарур. Лилия Гатина, яңалыклар. Яңа елга бер генә көн калды, ләкин сез иң тылсымлы әкияти бәйрәмгә әзерләнергә өлгерәсез әле. Өстәл тәмле, әминү төрле булсын өчен Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсенә барырга кирәк. Ул 31 декабрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә эшли, беренче кат, керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Камчатка балыгы һәм улдыгы озын яңа ел бәйрәмнәре чорында бик яхшы гастрономик карар. Ерак көнчыгышның затлы ризыкларын күбрәк сатып алып тундырырга мөмкин, файдасы һәм тәме сакланачак. Алар шул кадәр сусыл, тәмле, майлы, авызда эреп тора. Не в первый раз беру, все нравится, по вкусу очень хороший. Берем красную рыбку для тарталеток, начиняем тарталетки маленькие для икры как раз вот с творожным сыром. Делаем нарезку из масляной рыбы, из красной рыбы, икру покупаем. Мы всей семьей обожаем и красную, и белую рыбу, и дети маленькие очень любят. Приходим сюда часто, вкусные очень деликатесы такие. Порадовать себя, семью, родных, близких. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә 35 төрдән артык балык бар. Омуль, палтус, тунец, майлы балык, Сөләйман балыгы. Кызыл улдыкны юкка гына Камчатка алтыны дип атамыйлар. Ул эре бөртекле, иң югары сыйфатлы. Украшение праздничного стола станет отборная красная икра. Зернистая, слабосоленая, очень вкусная, она богата витаминами, микроэлементами, шикарная икорочка. Всем рекомендуем, детишкам, беременным, она очень нежная. Яңа елны ничек каршыласаң, шулай үткәрерсең диләр. Менюны төрлеләндерергә Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсе ярдәм итәчәк. Ашыгыз. 31 декабрьгә кадәр сезне Грин сәүдә үзәгендә беренче катта көтеп калалар. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан.
2026 ел символы утлы қызыл от. Ол күш, үжетлік, энергия һәм бейсізлікні символлаштыра. Бу актив эш итәргә һәм үз өстенә башлангычлар алырга әзер булучылар өчен зур мөмкинлекләр чоры. Яңа елда шатлыклы очрашулар, бәхетле елмаюлар, куанычлы мизгелләр күп булсын. Яхшы хәбәрләр, бәхетле көннәр узган елдагыдан да күбрәк булсын. Рәхим ит, утлы кызыл от ела. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра масляная. С 22 по 31 декабря. ТЦ Грин, остановка Глобус. Вот это да! Новогодние скидки в магазинах «Изумруд» уже начались. Торопитесь сделать подарки себе и близким и приобрести ювелирные украшения в магазинах «Изумруд» со скидкой до 60%. Акция действует до конца декабря.